Эфирда яңалыклар вакыты, сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина, исәнмесез. Республикада җәяүле профилактик чарасы үткәрелде. Әлмәт музыка көллиятендә диплом тапшыру тантанасы узды. Ленин ордены кавалеры Нәфис Фәйзуллин 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Бу хакта тулырак бүген сөйләрбез. Татнефть компаниясы күптәннән инде республикабызның көньяк-көнчыгыш регионын гөл чәчәкләргә күмде. Соңгы 20 елда күп санлы социаль объектлар, торак йортлары, парклар төзелеп, яңартылып, кулланышка тапшырылды. Бу эш даими дәвам итә. Шуларның берсе Алтын алма турында әкиятләр. Ул калабызның иҗтимагый киңлекләрен булдыру һәм үстерүнең озак сроклы проекты. Public Art программа Татнефть компаниясы инициативасы белән барлыкка килде һәм Санкт-Петербургның Street Art тикшерү институты тарафыннан гамәлгә ашырыла. Программа концепциясе биналарның, скульптураларның, медиа инсталляцияләрнең, монументаль рәсемнәрен, ландшафт архитектура шишелешләрен бердәм шәһәр киңлегенә берләштерүгә юнәлдерелгән. Теманы Рәдифә Ногманова дәвам итә. Әлмәттә алтын алмалар турында әкият арт программасына караган арт объектларны реставрация программасы башланды. Араларында иң зуры нефть теориясе барлыкка килү турындагысы, аның гомуми мәйданы 2000 квадрат метр тәшкил итә. Индустриаль мәйданчыктагы масштаблы эшләр авторы Мәскәүле Артем Стефанов. Ул 2018 елда шәһәр котельняларын таушлаган диварларын сәнгать әсәре итә. Нәтиҗәдә бу урын яшьләр арасында бик популяр булган уникаль урам киңлегенә әверелә. Ләкин моның белән эш тукталмый. Мурал гадәти котельня территориясен индустриаль цехка күчерүгә нигез була. Парк яңа булгач, проект кураторлары муралның кайбер элементларын яңарту турында карар кабул итәләр. То есть рисунок был нарисован когда там уже 4 года назад, да, за это время много чего поменялось. Тут помимо того, что освободилась половина территории ПТС. Рәсем 4 ел элек ясалган иде. Шуларда күп кенә нәрсә үзгәрде. Биредә яңа тирәлек барлыкка килде. Кышын буяуларын таушалуын әйткән дә юк. Яңа объект ачылыр алдыннан барысына тәртипкә китерәсе бар хәзер. Не говоря уже о зимнем периоде, да, эта часть краски начала отшелушиваться и перед как бы уже финальным облагораживанием территории, открытием этой территории решили привести все в порядок. Артем Стефанов белән бергә медиа рәссам һәм инженер Виталий Макаров һәм Лазер Новая технология компаниясының инженерлар командасы да эшләп бирде. Алар яңа скейт-парк параметрлары һәм биеклектә лазерларны, скверларны яктырту консольлары һәм утыртылган агачларны исәпкә алып килә. Шулай ук белгечләр Мәскәү рәссамы Виктор Поляков оештырган кояшлы факел шәһәр медиа инсталляциясендә реставрациялиләр. Изначально как бы формируется с помощью компьютера, то есть с помощью компьютера она задается и отправляется. Лазер инсталляциясе иң башта компьютер ярдәмендә формалаштырыла һәм лазерга җибәрелә. Аннан аны без тирәлеккә яраклаштырабыз һәм тиешле нәтиҗәгә китерергә тырышабыз. Здания, да, которые у нас появились, мы где-то ее там подрезаем, где-то двигаем и вот пытаемся добиться оптимального результата. Проект кураторлары сүзләренә караганда, арт объектларны реставрацияләү, сәнгать әһәмиятенә һәм авторлык стиленә ия булган сәнгать әсәрләре кебек объектларны саклау өчен кирәкле гадәти тәҗрибә. Сейчас как раз-таки завершение строительства индустриального сквера подвело нас к тому, что мы решили обновить и отреставрировать мурал, который здесь находится. Исегезгә төшерәбез, алтын алмалар турындагы әкиятләр проекты татар халкының гореф-гадәтләре һәм кыйммәтләре, шулай ук Әлмәтнең бай тарихын чагылдыруга йөз тота. Рәдифә Ногманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. 2022 елның 5 ае эчендә Татарстанда җәяүлеләр катнашында 348 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 25 кеше һәлак булган һәм 333 кеше зыян күргән. Шул ук чорда Әлмәт районында 17 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 16 кеше яраланган. Җәяүлеләр катнашында юл транспорт һәлакәтләрен кисәтү максатыннан 13-22 июньдә республикада җәяүле профилактик чарасы үткәрелде. Тулырак алдагы сюжетта. Җәяүләрне бәрдерүнең иң зур авырлыгы тәүлекнең караңгы вакытында туры килә. Күпчелек очракта ул киемдә яктылык кайтаручы элементлар булмаган җәяүләр. Бу хәлләр машина йөртүчеләр өчен генә түгел, җәяүләрнең үз гаебе белән дә килеп чыга. Основными причинами дорожно-транспортных Җәяүләр катнашында юл транспорт һәлакәтләренең төп сәбәпләре юлны тиеш булмаган урында күчү, якын килүче транспорт чарасы алдында чыгу, җәяүләргә юл аркылы чыгу урыннарында өстенлек бирмәү. Шуңа бәйле факторлар җәяүләрнең киемнәрендә яктылык кайтаручы элементлар булмау яки яктырту булмау. одежде пешеходов и отсутствие освещения.
Юл транспорт хәрәкәтләренең кисәтүгә юнәлдерелгән профилактик эшне көчәйтү максатыннан ЮХИД хезмәткәрләре оператив профилактик чаралар үткәрәләр. Основными задачами данного мероприятия является профилактика и пресечение нарушений водителями транспортных средств требований 4 раздела правил дорожного движения Российской Федерации при проезде нерегулируемых пешеходных переходов, а также пешеходов при переходе проезжей части. Дәүләт автоинспекциясе җәяүләрне юл йөрү өлеше бары тик җәяүләр кичү зонасында һәм светофорның рөхсәт итү сигналына гына чыгарга чакыра. Машиналар йөрү өлешен чыкканчы юл аркылы чыгу куркынычсызлыгына инанырга кирәк. Тәүлекнең кичке вакытында һәм начар күрү шартларында яктылыкны кире кайтаручы элементларны кулланырга кирәк. Балаларның киемнәрендә яктылык кайтаручы элементларны куллануга аерым игътибар бирергә кирәк. Водителям необходимо быть... Машина йөртүчеләргә ишек алды территорияләренә кергәндә һәм җәяүләр кичүенә якынлашканда аеруча игътибарлы булырга, тизлекне киметергә һәм җәяүләрне үткәрергә кирәк. Хөрмәтле юл хәрәкәтендә катнашучылар, бер-берегезгә әдәпле булыгыз, бер-берегезне хөрмәт итү юлларда иминлек нигезе. Уважаемые участники дорожного движения, будьте взаимно вежливыми и помните, что взаимное уважение – залог безопасности на дорогах. Олия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һөнәри эшче көчләргә кытлык булган чорда калабызда үсештә булган уку йортларында белгечләр әзерлеге булуы куандыра. Араларында Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көллияте аерылып тора. Биредә мәдәни мирасны үстереп, саклап калуда зур өлеш кертә торган остазларны үстереп чыгаралар. Биредә һәр вакыт музыка, җыр моң яңгырый, ләкин бу кич аерата шатлыклы да, моңсу да. 4 ел студент боткасын аша, бу елларның рәхәтен татыган егет-кызлар бүген ирекле юлга чыга. Музыка көллиятының 55-нче чыгарылышына район башлыгы Тимур Нугуматов та килгән иде. Ул үз чыгышында көллия студентларының шәһәр сулышы белән бер бөтен булуларын ассызыклады. Сәхнә түреннән беренче һөнәри дипломнарын алучы белгечләрне Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин да сәламләде. Татнефть компаниясе музыка көллиятының иң зур терәге. Биредә укучылар ел саен фонд стипендиатлары булалар. Татарстан нефтчеләре уздырган Сандугач сарай ирем фестивале грантларын оталар. Компания уздырган чараларда актив катнашучылар. Нәкъ менә алар. Араларында иң активларына район башлыгы һәм Татнефть хәйрия фондының бүләкләре тапшырылды. Алар гадәти студентлар гына түгел. Биредәге һәр чыгарылыш аерым тарих, аерым бер язмыш ди көллият директоры Гүзәл Пайдуллина. На любой конкурс попадете, там обязательно будут выпускники нашего колледжа. Сама лично ездила. Коягына барма, бөтен җирдә безнең студентларны очратырга була. Үземнең сынап караганым бар. Шуңа күрә һәр чыгарылыш ул аерым тарих. Выпускник Альметьевского музыкального колледжа. Поэтому вот каждый выпускник – это целая история. Ильина Рахматуллина Лениногорск каласыннан. Кечкенәдән сәхнә тормышы хакында хыялланган Туташ биредә халык сәнгате иҗаты, театраль иҗат бүлеген сайлый һәм бүген ул биредә хыялына тагын 2 баскычка якынайган дәрәҗәдә басып тора. Бу еллар минем өчен иң якын һәм якты хатирәләр белән истә калачак. Минем өчен бу музыка көллияте иң яраткан булып калачак. Әлмәт музыка көллияте тарихы дәверендә биредә 3000 нан артык егет-кыз белем алган, араларында күренекле иҗат әһелләре, җитәкчеләр җитәрлек. Быел Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көллиятен 48 белгеч тәмамлап чыкты, шуларның 10-сы кызыл дипломга. Көллият җитәкчелеге сүзләренчә, әлеге егет һәм кызларның барысы да эшкә чакырылды. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Лазнакайда ветеран нефтче, Ленин ордена кавалеры Нәфис Файзуллинны 90 яшьлек олы юбилей белән кутладылар. Тәбрикләү чарасында район җитәкчелеге Татнефть компаниясе вәкилләре, юбилярның гаиләсе, якыннары җыелган иде. Нәфис Гайнулла улы 1932 елның 18 июнендә Азнакай районының Әлки авылында туа. 8 сыйныфны тәмамлагач, Бөгелмә тимер юл училищесына укырга керә. 1949 елдан нефть тармагында эшли башлый. Беренчеләрдән булып Ромашкинаның 3-нче, 11-нче, 12-нче скважиналарында хезмәт куя. Соңрак өлкән оператор, мастер, бүлек начальнигы вазифаларын башкара. Очень хорошо работали. Особенно я хотел сказать даже большое спасибо Валькаеву Ульфату, потому что он был прорабом. Он не отходил от скважины, пока мы не пускали. Татнефтьтә 38 ел эшләү дәверендә Нәфис Файзуллин нефть-газ чыгару идарәсенең мактау грамоталары белән күп тапкырлар бүләкләнә. Хезмәт батырлыгы өчен, фидакар хезмәт өчен Владимир Ильич Ленинның тууына 100 ел тулу уңаеннан, 3 миллиард тонна Татарстан нефтен чыгару уңаеннан медальләре иясе, Ленин ордены кавалеры һәм Татнефтьнең мактаулы нефтчесе. Сами копали траншеи, сами копали землянки. И там сутками
обслуживали скважину. Социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев Нәфис Фәйзуллинга изге теләкләрен җиткереп, район оешуга 90 ел медален тапшырды. Мин шаук катам Нәфис абыйның бүген көндә табигать яратканына. Беләсезме? Табигатны ярата кеше, күңеле чиста кеше. Бүгенге көндә Нәфис Фәйзуллин 8 онык һәм 7 оныкчыкның яраткан бабасы. Тормыш иптәше белән бергәләп тәрбияләп үстергән 4 баланың икесе бүгенге көндә нефть тормагында югары уңышларга ирешә. Своим трудолюбием, отношением к природе, отношением к пчелам и вовремя мы оказали вот ему помощь. Үзенең тырышлыгы, табигатьне яратуы белән яшәү кеше ала ул. Шын мәгънәсендә хезмәт кешесе, бар җирдә дә аның тырышлыгы сизелә. Аның теләге буенча 3 буын нефтьчеләрне дә очраштырдык без. Бәйрәм уңаеннан әтигә сәламәтлек телим. Плохой тоже вспоминает. Сказать, что он такой был всем добрый. Гомер күзләренә җитсә дә, күңеле һаман яшь аның. Әле бүген дә руль артында ул. Умартачы да ул, бакчачы да ул. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.